Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, безне нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы бердәнбер Раббыбыз, бердәнбер Илаһыбыз булган Аллаһу Субханаху ва Тәгаләгә әйткән хәмед-сәна мактауларыбыз булсын. Соңгы пигамбәребез, пигамбәребез Мухаммад Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә әйткән салават-сәламнәребез ирешеп торсын. Раббыбыз безнең Аллаһы Тәгалә һәм соңгы пигамбәребез Мухаммад Әмин саллаллаһу алейһи вә сәлләм диеп шәһадәтләребезне әйтеп яшәргә Аллаһ Раббул Гыйззе безгә насыйп вә мияссәр әйләсен. Әссәләмү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Һәрберегезгә Аллаһы Тәгаләнең сәламе, рәхмәте вә бәрәкәте булсын. Раббыбыз Аллаһы Тәгаләгә биргән нигъмәтләр өчен без һәрберебез сезнең белән шөкрана кылабыз. Һәм Аллаһы Тәгалә дә безне шушы дөньяда болай гына калдырмады. Ул, Раббыбыз Аллаһы Тәгалә, пәйгамбәрләр һәм расүлләр җибәрде. Ул, илаһи китаплар алар аша Безгә ул да булса иңдерде. Һәм соңгы пигамбәр, пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм. Аңардан соң бүтән бер пәйгамбәр дә, бер расүл дә булмаячак. Бүген без сезнең белән, инша Алла, Исра вәл Мигъраҗ, Мигъраҗ кичәсе турында, инша Алла, сөйләшәчәкбез. Пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм ислам диненә һәр кешене чакырды һәм өндәде. Пигамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм, әлбәттә, ислам диненә чакырганда кичерде авырлыкларны. Һәм шундый бер вакытта пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең үлә агасы Әбу Талиб. Аннары соң аның вафат була, ул да булса беренче хәләл җефете Хәдиҗә радыяллаһу анһа. Пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең агасы Абу Талиб ул да булса пигамбәребезгә ярдәм итә иде. Һәм инде хәләл җефете дә Хадиҗә радыяллаһу анһа ул да булса шулай ук пигамбәребезгә иң беренче булып ышанучы кеше нәкъ ул булды, үзенең малы белән аңа һәм инде ярдәмче булды пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмгә. Һәм шулай итеп, пигамбәребез Таиф җирлегенә бара. Таиф җирлегендә инде агасы аның вафат, хәләл җефете дә юк, әмма ләкин ислам диненә чакырам диеп, бара Таиф җирлегенә. Аны аннан куалар, балалар, мәҗнүнләр ташларны ыргытып. Пигамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм шундый кайгыга бата. Һәм көннәрдән бер көнне, кич белән, йоклагач тында, пигамбәребез саллаллаһу алейһи янына килә, ул да булса Җәбраил алейһиссәлам. Риваятләрдә әйтелә, ул да булса аның белән Җәбраил алейһиссәлам белән була тагын ике фәрештә диеп. Һәм алар янында була бер хайван, Борак исемле. Ул ишәктән әз генә зуррак була. Аны бик ат дип әйтеп булмый, ул була канатлы. Бу була Раҗәб айлары, һәм шунда әйтә Җәбраил галәйһиссәлам, Тор, Аллаһы Тәгалә сине чакыра, диеп. Һәм пигамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм ул да булса шушы сәфәргә чыга. Моның турында әйтелә Исра сүрәсенең беренче аятларында. Раббыбыз Аллаһы Тәгалә әйтә, мәгънәсе шундый, Без аны Мәккәдән күчердек, ул да булса Акса мәчетенә, Иерусалим җирлегенә, Диеп әйтелә шушы сүрәдә, ул да булса Исра сүрәсенең беренче аятларында. Безгә, җәмәгать, шушы могҗизави вакыйгага ышану кирәк. Пигамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм бу төшендә аның булмады. Бу тәне һәм җәсәде белән пигамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм күчте Мәккә белән Акса мәчетенә һәм Аксадан ул да булса менде җиде кат күк өстенә. Аллаһ Раббул Иззе белән ул да булса аралашу һәм инде аңардан берничә бүләк алу белән. Пигамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең шушы кыйссасына, шушы вакыйгага безнең, без бурычлы ул да булса иман китерергә. Моңа карарга тиеш түгелбез ниндидер бер әкият кебек, ә карарга тиешбез могҗизави бер вакыйга, бүләк диеп кабул итәргә тиешбез. Бер пигамбәрләрнең дә, бер расүлләрнең дә Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмгә хәтле мондый вакыйгалары булмады. Һәм пигамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм Җәбраил алейһиссәлам белән Шушы Борак дигән хайванга атланып күчә, ул да булса Мәккәдән Иерусалим җирлегенә Акса мәчетенә. Шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм барча пәйгамбәрләр һәм барча расуллар белән аңа хәтле булган намаз укый, имам булып баса, ул анда имам булып намазны алып бара. Һәм пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм аннары соң ул да булса аңа күк ишекләре ачыла. Һәм пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм Җәбраил алейһиссәлам белән бергә ул да булса бара. Беренче катта ул очрата Адәм галәйһиссәламне, иң беренче пәйгамбәрне, ул да булса Адәм галәйһиссәлам аңа сәлам биреп, сәлам кайтарып, Ул да булса һәм анарысын дәвам итә. Җәмәгать, әйтергә кирәк шуны, бу олуг вакыйга. Моның турында, Мигъраҗ кичәсе турында сөйләргә була бик нык күп итеп. Шуңа күрә без сезнең белән инде үзебез дә өйрәнергә, укырга тиешбез. Моңа карата Мигъраҗ кичәсенә карата риваятьләр бик нык күп. Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм шушы һәрбер күкнең катында күрә пәйгамбәрләрне, Гайсә галәйһиссәлам белән Яхъя галәйһиссәламне, ул шулай ук күрә алтынчы катта Муса галәйһиссәламне һәм җиденче катта ул күрә Ибраһим галәйһиссәламне. Ибраһим галәйһиссәламне күрә җиденче катта, күктә күрә, аңа да шулай ук сәлам бирә. Һәм җәмәгать, менә безнең җирдә бар Кәгъбәтулла, без шунда сезнең белән шул тарафка карап, Намаз укыйбыз, без анда хаҗ кылабыз, гомрә кылабыз, һәм фәрештәләрнең дә бар шундый җирләре, ул айтала Бәйтул-Мәгъмур диеп. Шунда фәрештәләр таваф кылалар. Риваятьләрдә әйтелә, 70 мең фәрештә анда таваф кыла дип әйтелә. Һәм шушылай итеп, пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм шушыларның ул барысын да күрә. Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм Аннары соң, шушылай итеп, инде Раббыбыз Аллаһы Тәгалә белән очраша. Аңарга хәтле Җәбраил галәйһиссәлам әйтә, калган җиргә, шушы э, тагын да нирегрәк, мин синең белән бара алмыйм диеп, Җәбраил галәйһиссәлам да хәтта кала. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм генә аннары соң үзенең юлын дәвам итә. Раббыбыз Аллаһы Тәгаләгә ул әт-тәхият әйтә. Әт-тәхияту лилләһи вәс-салавату вәт-таййибат диеп сәлам бирә. Раббыбыз Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгалә пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмгә шулай ук сәлам кайтара. Монда җәмәгать, була олуг бүләкләр, Әл-Бакара сүрәсенең соңгы ике аяты иңә һәм шулай ук Биш вакыт намаз фарыз кылына. Һәм шулай ук Раббыбыз Аллаһы Тәгалә тагын шундый бүләк бирә, безнең уй-фикерләребез әгәр дә хәерле икән, яхшы икән, ниндидер изге гамәл эшләргә икән, һәм әгәр дә без аны эшләмәсәк тә, безгә савап языла. Әгәр дә без начар әйбер турында, гөнаһалы әйбер турында уйласак, аны эшләмәсәк, ул гөнаһалы уй-фикер өчен безгә гөнаһ язылмый. Һәм шушылай итеп, Раббыбыз Аллаһы Тәгалә иң әүвәл намазны ул да булса әйтә. Намаз башта була 50 тапкыр. Һәм пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейхи вә сәлләм төшкәндә, ул да булса очрата Муса галәйһиссәламне. Муса галәйһиссәлам аңардан сорый, Раббың нәрсә әйтте? диеп, һәм шул вакытта пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, 50 намазны безгә, минем өммәтемә үтәргә әмер бирде, дип әйтә. Муса галәйһиссәлам әйтә, Моны өммәтең үти алмас. Раббыңнан сора, җиңеләйтсен, әзәйтсен, диеп. Һәм шул вакытта Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм Раббыбызның шушы 50 тапкыр намазны әзәйтүне сорый. Тагын төшә. Муса галәйһиссәлам аны тагын әйтә, Әзәйт, өммәтең булдыра алмаячак моны, диеп, шулай итеп, 25 һәм әзәйгән саен әзәя һәм биш вакыт намазга кала. Иртәнге, өйлә, икенде, ахшам һәм ястү намазы. Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмгә Муса галәйһиссәлам әйтә, Ничек, булдымы, ди. Пәйгамбәребез әйтә, Биш вакыт намаз фарыз кылынды, дип әйтә. Һәм карагыз, игътибарлы булыгыз, Муса галәйһиссәлам әйтә, моны да бит өммәтеңә үткәрергә, үтәргә авыр булыр, дип әйтә. Шул вакытта Пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Мин ояламын Раббымнан, әзәйтүне тагын да шушы биш вакыт намазны, дип әйтә. Һәм шул вакытта инде менә җәмәгать кала биш вакыт намаз. Бу олуг Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән бүләге. Биш вакыт намаз, аны уку 50 нам 50 тапкыр 50 намаз укыган кебек. Карагыз әле, көненә 50 намаз укыган кебек без сезнең белән намазның әҗер-савабын алабыз. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бер хадис шәрифендә әйтте, ул да булса ас-салату ми'раҗул муъмини диде. Намаз ул мөминнең мигъраҗы диде. Карагыз әле, шуңа күрә намаз укып, без сезнең белән Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тәгалә белән аралашабыз. Раббыбыз Аллаһу субханаху ва тәгаләгә дога кылабыз һәм ул безнең мигъраҗыбыз, карагыз әле. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шулай ук шушы кичәдә күрә җәннәтне вә җәһәннәмне. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм күрә аларны нәрсәдән нәрсәгә җәзалыйлар. Ялганлаган өчен, кем дә кем Коръәнне ятлап оныткан икән, аларның ничек итеп җәзалыйлар икәнен ул нәкъ шушы кичәдә күрә. Шулай ук ул, Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи ва сәлләм күрә җәннәтне, җәннәтнең рәхәтлеген, җәннәтнең матурлыгын ул нәкъ шушы кичәдә күрә. Һәм пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейхи вә сәлләм аннары соң кайта. Риваятьләрдә әйтелә, хәтта ул кайткачтын шул хәтле менә безнең бит уй-фикерләребез чикләнгән һәм вакыт ул урындыр, вакыттыр, ул безнең өчен генә. Һәм шушылай итеп пәйгамбәребез кайткан, шушы ятка кайткачтын да яткан җире аның була җып-җылы, Ул була җылы, карагыз әле. Хәтта суынырга да өлгермәгән, ул шул хәтле тиз вакытта барып, әйләнеп кайта, ул да булса менә шушылай итеп, шушындый олуг, матур җирләрдә булып кайта. Шуңа күрә инде һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм кайткачтын да, ул бит аны халыкка җиткерергә тиеш була. Намаз турында, җәннәтне һәм җәһәннәмне күрүе турында әйтергә, җиткерергә аңа кирәк булачак. Һәм ул шуның турында уйлана, һәм әйтә кайбер сәхабәләргә, алар аңа әйтәләр, Йа Расүләллаһ, әйтмә, бездән болай да көләләр, ышанмаслар, диеп, Пигамбәребез, салләллаһу алейһи вә сәлләмгә шундый сүзләрне әйтәләр. Һәм Пигамбәребез, салләллаһу алейһи вә сәлләм, Кәгъбәтулла янында утырганда, аның янына килә Әбү Җәһел. Әбү Җәһел һәрвакыт пәйгамбәребездән көлә торган булган. Һәм монда да ул килеп сорый, әйт берәр нәрсә диеп. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм иңгән Коръән аятларын ул да булса халыкка, курайшитларга сөйли торган була. Һәм шул вакытта пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, мин ди Мәккә җирлегеннән Әл-Акса э, мәчетенә Ул да булса, менә шушылай итеп сәфәр кылдым, диеп әйтә. Әбу Җәһелгә шул гына кирәк була көлергә. Һәм инде ул халыкны, кая моны халыкка әйтик әле дип, халыкны чакыра. Пәйгамбәребез Мухаммад салләллаһу алейһи вә сәлләмгә шул кешеләргә җиткерү генә кирәк була бит, бу да уңайлы була пәйгамбәребезгә һәм ул шулай ук халыкка әйтә. Әбу Җәһел әлбәттә көлә пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи вә сәлләмнән. Һәм шул вакытта әйтәләр Әбу Бәкр радиаллаху анхуга да. Әйтәләр, ишеттеңме нәрсә әйтте синең пәйгамбәрең? Мухаммад нәрсә әйткәнен ишеттеңме диеп. Һәм шул вакытта Әбу Бәкр әйтә, нәрсәне ул әйтте диеп. Аңа бәйнә-бәйнә сөйләп бирәләр дә һәм Әбу Бәкр радиаллаху анху әйтә, Сез ишеттегезме, Мөхәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең шулай итеп әйткәнен, диеп ул сорый. Тегеле әйтүчеләр, шушы хәбәрне китерүчеләр әйтәләр, Әйе, без нәкъ шулай итеп ишеттек, дип әйтәләр. Һәм Әбу Бәкр әйтә, Әгәр дә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм әйткән икән шулай итеп, мин ышанам, диде. Карагыз әле, һәм шул шы вакытта Әбу Бәкр радыяллаһу анһуга, ул да булса, исеменә шундый әйбер кушыла, ул да булса Ас-Сиддыйк дип без әйтәбез. Абу Бәкр Ас-Сиддыйк радиаллаһу анһу була ул. Менә шушылай итеп пәйгамбәребезнең шушы хәбәренә ул ышана. Без сезнең белән һәрберебез әйтәбез, Әшһәдү әллә илаһе илляллаһ. Мин шәһадәт китерәмен Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер ни зат юк диеп. Һәм шулай ук шәһадәт китерәбез, Әшһәдү әннә Мухаммадан абдуху ва расулух. Мин шәһадәт китерәмен Мөхәммәд Аллаһның колы һәм аның илчесе диеп. Шәһадәт китерү ул болай гына әйтү түгел, ул ышану, Димәк, мин ышанам, Мухаммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең әйткән сүзләренә, мигъраҗ кылуына, ул да булса, менә шушылай итеп Акса җирлегенә э, күчү, күчүенә, менә шушылай итеп бурак э, хайванына атланып, без сезнең белән һәрберебез шушы вакыйгага иман китерергә тиешбез. Һәм аңардан, аңарга, әлбәттә, ышанмыйлар. Һәм нәрсә дип әйтәләр мөшрикләр, алар сораштыра башлыйлар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмнән сораштыра башлыйлар. Тегендә барып килергә, Акса мәчетенә Иерусалимга безгә кирәк ике ай дип алар әйтәләр. Ике ай, ул бит ерак, ә син монда әйтәсең, ниндидер бер мизгелдә генә барып кайттым диеп. Сөйләп бер бир безгә. Минем анда берсе әйтә караваным бар диеп. Шушылай итеп сөйләп, сөйләп бир миңа аңлатып диеп. Күрдеңме аларны? Пигамбәребез салләллаһу алейхи вә сәлләмне Аллаһы Тәгалә саклый һәм ул барысын да сөйләп бирә. Нинди анда йортлар була. Теге кешенең караваннарын да ул сөйләп бирә. Карагыз әле, сөйләп бирә. Һәм инде Ышаналар, мөэмин мөселманнар ышаналар, Әшһәдү әннә Мөхәммәдән Расулулла дип әйтәләр, әмма ләкин кем ышанмый, алар әйтәләр, син олуг сихерче диеп. Әмма ләкин инде җәмәгать бу олуг вакыйга, без сезнең белән моңардан ала алабыз гыйбрәтләрне, ул да булса намаз. Намазны без сезнең белән укыйк. Ул Аллаһы Тәгалә белән аралашу һәм ул Аллаһы Тәгаләгә Дога кылу без Аллаһы Тәгаләдән сорыйбыз. Шуңа күрә намазны укыганда, менә тиз генә кереп теге, хә тиз генә укып алам дип кенә түгел, ә күңелебез белән, җаныбыз белән Аллаһы Тәгаләгә бирелеп, менә шулай итеп укыганда, безнең күңелебезгә киләчәк рәхәтлек һәм тынычлык. Без бу дөнья өчен яратылмаган, без яратылган ахирәт өчен. Адәм галәйһиссәлам белән Хава анабыз җәннәттә иделәр. Һәм сынау өчен без, аның балалары һәм оныклары, шушы дөньяда яшибез. Бу дөньяда без вакытлыча, без ахирәт өчен. Шуңа күрә Ахирәтне без сезнең белән кайгыртыйк. Дөньяны да онытмыйк, ике канатлы булыйк, берсе дөнья булсын, берсе ахирәт булсын. Һәм Раббыбыз Аллаһу Субханаху ва Тәгалә безгә, һәрберебезгә, иншаАллаһ, бәрәкәт һәм сәгадәт бирәчәк. Без сезнең белән шушы Мигъраҗ кичәләрендә нәрсә эшлик дигәндә, укыйк сезнең белән нәфел намазларны. Укыйк сезнең белән Коръән аятлары. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләмгә салават әйтик. Үзебезнең балаларыбызга, оныкларыбызга шушы әйбер турында сөйлик. Бу бит олуг вакыйга. Җәннәт турында, җәһәннәм турында сөйлик аларга. Укыйк, аңа хәдисләр бик нык күп. Без бу кыска гына вакытта бик күпне сөйләп бетерә алмыйбыз һәм, инша Алла, киләчәктә дә әле тырышырбыз Мигъраҗ шушы көннәре турында, кичләре турында, инша Алла, сезнең белән сөйләргә. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә бәрәкәт һәм сәгадәт бирсен. Намазда булып, Раббыбыз Аллаһы Тәгаләгә ялварып, Пигамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәтенә ияреп, Ул да булса ахирәтне кайгыртып яшәргә һәрберебезгә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә насыйп һәм мияссәр әйләсен. Уңышлы һәм бәрәкәтле барысы да булсын. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.